Kimdir оларына чигеннәр белән җитәкчеләр сәйяр труппасы белән чагыштыра. Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрына 30 ел. Артистларга бер бинадан икенчесенә йөреп эшләргә туры килсә дә, алар тугры тамашачысына чиксез рәхмәтле. Тантанадан Руслан Хөснетдинов. 30 ел гомер чәчәкләреннән генә тормый, алар аңа лаек. 30 еллык тарих репертуарда 98 спектакль, хәзер афишадалар 23. Габдулла Кариев театры тарихы 1987 елдан башлана. Мәгариф министрлыгы каршында театр студиясы буларак оештыралар. Беренче премьералары Диаз Вәлиевнең Намус хөкеме спектакле 4 елдан соң дәүләт статусына алалар. Әмма үз сәхнәләрендә, тамаша залларында булмый, спектакльләрне мәктәпләрдә, авылларда күрсәтәләр. 16 ел труппа Җитен комбинатының мәдәният сараенда эшләй. 30 yılda bir kuruş işler işlendi, bir kuruş şahıslar terbiyeledi, bir kuruş spektaküller koydu. Benimce bir tiyatrının da 30 yıl içinde 300'den yalmıştırganı yok. Бүген ул хакта шаярып кына сөйлиләр, чөнки юбилей елында алар башка чыкты. Шәһәрнең үзәгенә, офицерлар йортына. Хәзер 2 сәхнә, 350 кешелек заллары, намаз бүлмәләренә кадәр бар. Беренче максат ул безнең бинага тамашачыны хәзер юл салу. Чөнки әле яңа ачылган бина, билетлар сатушы барбер аерым бер мәсьәлә. Инде читкә чыгу, чит районнарга, чит республикаларга. Бу сезонда артистлар юлдаш юл билгеләре илендә һәм ут чәчәге спектакльләрен әзерләй. Безнең театрның репертуарының 70% безнең татар драматургиясенә, татар прозаларына нигезләнгән. Шуңа күрә эчтәлек, мәгънәви як ул безнең театр өчен иң кирәкле әйбер. Труппага Разил Вәлиев, Минтимер Шәймиевнең котлау хатын җиткерә. Яшь булса да тамашачы күңелен яулап алырга өлгергән Кариев театрының 30 еллык юбилей белән барыбызны да чын күңелдән тәбрик итәм. Барыгызны да дими, барыбызны да дим. Артистларның тамашачыга бүләкләре әзер, ул асыл кыш җыры спектаклендә театр труппасы тулы составта катнаша. Руслан Хөснетдинов, Андрей Синтальцев.